Benim жылысы келе. Мен ошол ушамый. Сен мистер Пауза бит. Мен өзімні талантлы деп санамын. Аннан тарих китапларында язарлар Нурбек Батулла безнең милләтне бетергән. Сәлем, Нурбек. Сәлем, Искандер. Бездә бүген Камал театрында кунакта Нурбек Батулла. Нурбек, син кем? Син биюче, син хореограф, син җегет. Аннан, без артистлар өчен инде бик зур исем. Алтын битлек премиясының лауреаты. Безнең театрда бер артистыбыз бар инде. Ринат Абитаждинов. Һәм башка безнең һәм бүтән театрларда лауреат артистлар юк. Менә каршыгызда утыра Нурбек Батулла. Син яшь кеше инде. Мин заманда үземнең премиялар алганым булды. Андый зур булмаса да. Яшь чакта әллә ни исең китми премия. Сиңа да әллә ни исең китмәгәндер. Ничек менә шуны хатırlыйсың? Ну, Минем башта дагъвалаганнар иде минем Нуриев деген спектакльне алтын битлеккә бирергә. Ул вакытта мин әле бөтенләй 4нче курс студенты, бөтен премияларда. Уят инде 4нче курста андый зур премияларга. Без режиссер белән сөйләштек тә, мин әйтәм, сиңа кирәкме алтын битлек? Ул әйтә, юк, сиңа кирәкме? Әйтәм, менә дә юк. Шайтыр без Нуриевны бирмәскә булдык алтын битлеккә. Аннан соң инде Казанга кайткач, Туфан белән шушы Әлифне эшләгәч, Туфан әйтә, әйдә алтын битлеккә бирәбез. Мен әйтәм, сиңа алтын битлек кирәкме соң ди. Әйтә, ну миңа кирәкми ди, но менә бездә шундый менталитет, без әгәр дә алтын битлеккә алып кайтсак, безнең эшләребез бәлки бераз җиңелрәк бар шуннан соң дип. Дөрес әйем. Мен әйтәм, ну әгәр дә инде максатлар шундый икән, әйдә биреп карыйк дип, шуннан башланган эш ул. Безнең максатыбыз теге алтын битлек үзе түгел инде. Алга таба эшләребез җайлырак барсын дигән. Менә хәзер синең муеныңда бу йөк сизелмиме? Юк, әллә ни сизелми шикелле әлегә. Юкмы? Юк. Куркытмый ул сине? Ну мин Аллаһка шөкер ул турда онытам кай вакыт. Бик дөрес эшлисең. Калганнар истә тотсыннар үзең оныт. Онытыла, Аллаһка шөкер. Ярар, син инде бик актив кеше. Сен яшел? 32. 32. Һәр бераз үзгәрешләр булырга тиешле синең шул яшьтә җегет кешедә бераз үзгәрешләр булырга тиеш. Син инде һәр абыйга әйләнергә тиеш буласың. Менә карантин авыр кичерелде. Менә шуны сорамакчыйм. Син актив кешесен ничек кичердең? Беренче 2 ай ничә гына иде, аннан соң соңгы 2 ай бик авыр булды. Мин көтмәгән идем шулай авыр булыр дип. Мин үземне психик яктан бик көчле дип уйлыйдым. Алай түгел икән. Ничектер кинәт менә шул. Сиңа нәрсә авыр булды соң? Син тусовка шул дусларың белән очраша аласың, чыгып бия аласың, теләсә кая. Син өчен бит ул киртә түгел. Дуслар белән дә очрашмадым. Менә очрашмадым. Ай бәлки шулда хата булгандыр. Алдый без очрашкалап алдык. Ну бит инде ахырда гына. Инде мин теге сәламәтләнә башлагач теге. Рухи яктан. Ну ничектер менә эш булмаганнан, аннан соң теге мин үземне теге гаилә башлыгы кебек хис итәм бит инде теге. Аштан үлеше юк. Бер караганда өйдә. Аш ятушы юк. Син зарплата киләме? Юк, мин бит самозанятый. Самозанятый. Яра, Алла куат бирсен. Ярар, менә әкрен генә чыгып барабыз. Мин күрмәдем, белмәдем, ләкин ишеттем. Син инде бер безнең ачылу спектакленә килдең. Без быелгы сезонны Сүнгән йолдызлар әсәре белән ачып җибәрдек. Гелзәнгәршәл булгалый. Менә яңа чыккан премьера, шушы карантинга хәтле ул чыккан. Сүнгән йолдызлар, ул тәэсирләрең? Бик күп
бик нык тәэсирләр булды. Күрәсең. Әйе, чөнки беренчедән күптән театрга барганым юк. Әле карантинга хәтледә мин ничектер драма театрына бик сирәк йөри башлаган идем. Ничектер кызыксыну кимегән иде минем драма театрына. Монда инде озак театрга халык арасына чыкмагач, сезон ачылуга барырга булдык. Һәм мин бик зур капма каршы хисләр кичердем. Бер яктан бик яхшы эшләнгән сценография, минемчә. Бик яхшы сыйфатлы музыка, минемчә. Бик яхшы ут, минемчә. Һәм миңа бик ошады хореография. Ләкин менә ничектер нәрсәдер менә эшемне пошырып утырды. Һәм миңа бу эшемне пошыруны аңларга, артта утырган бер туташ аңларга ярдәм итте. Чөнки ул яшь кенә булса да, менә безнең олы буындагы әби апалар кебек комментировать итә торган шундый бар бит безнең тамашачылар. Телевизор белән сөйләшеп утыра торган кеше кебек. Әйе. Менә ел буе ул пистолет дигән. Һәм минем эшемне пошыра башлады. Аның комментировать итүеннән күбрәк безнең фикерләребез тәңгәл килүе. Теге мин уйлыйм, пистолет дип. Һәм ул әйтә аны. Пистолет. Кабахәт дип аны. Мин дә шуны кичерәм. И мискин дип ул жәлли башлый Мәгъдүмне яки Надирны, кемне? Мәгъдүм. Мәгъдүм, Исмәгыйль, геройлар. Исмәгыйльне һәм мин дә шул мизгелдә шул хисләрне кичереп утырдым. Һәм мине шул ачуымны китерә башлады. Һәм мин уйлый башладым. Нигә минем эшем поша хәзер? Проблема нәрсәдә? Чөнки мондый теге ярып салырдай проблема юк, яхшы куелган. Спектакль дип әйтәкме, яхшы эшләнгән. Но бит нәрсәдер мине ниндидер канәгатьсезлек хисе уята. Һәм мин аңладым нәрсә икән. Мин булай үзем өчен формулаштырдым. Менә заманча спектакль белән заманча булмаган спектакльнең аермасын мин аңладым кебек шул кыз ярдәмендә. Заманча спектакль караганда, анда залда фикер төрлелеге киңәя. Заманча булмаган спектакльдә ул спектакль мәсәрме дип әйтәсең? Әсәр, мин драма әсәр идем, пьеса булар. Все-таки спектакль турында сөйләшәбез. Шуңа күрә спектакльдер. Мин драма әсәре турында сүз йөртмим хәзер. Алар бәйледер инде, чөнки драма әсәре ниндидер бер билгеләнгән юл буенча алып бара тамашачы фикерен. Һәм ул юлдан чыгуы бик авыр. Һәм шул минем эшемне пошыра башлый. Чөнки теге мине алып баралар. Һәм миңа иркенлек бирмиләр уйларга. Менә шул минем эшемне пошыра башлады. Ягъни бүтән спектакль дәврендә алай булмады. Кайбер мизгелләрдә анда ничек әйтергә трактовка киңлеге зурая иде. Кайбер менә мизгелләрдә, теге менә драматургия буенча барган мизгелләрдә, конкретный сәхнәләрдә менә уңга сулга адымга урын калмаган иде. Мин менә шулай үзем өчен формулаштырдым. Минем эш пошуым сәбәбен. Һәм аннан соң нәрсә, мин бит үз-үзем белән сөйләшеп утырам. Менә нәрсә, син бит җылыйсың килеп утыра. Менә булды шундый мизгелләр. Мине теге битараф калдырды дип әйтә алмыйм. Менә шунсы кызык, шунсы тагы да мине зуррак сорауларга этәрә. Мине бит ул битараф калдырмады. Мин чынлап та кызгана сурында, кызгандым, сиенә сурында, сиендем. Адекватно үзеңне тоттың. Теге җылыйсы килеп итегендә хатын-кызлар теге манга суырып утыра башлый. Һәм бүтүнесе туры килә менә. Зал бер дулкын белән бара. Менә миңа калса шулдыр күрсәткеч, заманча белән заманча түгел спектакльнең. Син бу сәхнәдә
Һәм мине манипулировать итә. Теге, ниндидер моңсу музыка, сугыш башлана, и минем җылыйсы килә. И миңа шул ошамый. Ошамый. Әйе, нигә минем хисләремдә уйныйлар хәзер? Хисләреңдә, алайса театр нәрсә белән уйнарга тиеш? Хыял белән. Хыял. Ну, күз аллау хисе, күз тоемлау, күз аллау, воображение дип. Ага. Ну, мин хәзер театровед дип түгел инде бу. Танцовед дип түгел. Ләкин менә үземнең хисләремне анда синең спектакльдә күп хис тоемлау синең актер буларак. Шулаймы? Син мистер Пауза бит. Син бит күрәк билмисең, син күрәк пауза тотасың. Ләкин ул паузаны мин күрәм. Анда син белән ниндидер улы процесслар бара. Шулаймы? Бәлки. Әллә бармыймы? Төрлечә була, төрлечә. Төрлечә була. Димәк син аны эшлисең. Әйе. Эшлисең. Һәм көтәсеңме син хисне? Хиснеме? Нәрсәне көтәсеңме? Нәрсә эшләү дәврендә? Менә әйтик, син хәрәкәт. Туктадың син. Мин тыңлыйм, менә нәрсә була. Әйе, тыңлыйсың. Кемне? Беренче чиратта үземнең эштәге Үзеңне, процессларны. Әйе. Аннан соң инде партнер булса партнерны, партнер булмаса пространство синең партнерың. Шуны тыңлыйсың. Һәм хис булса ярый, булмаса ярый. Әйе. Һәм Булса кызык, булмаса кызык. әйе. Син чираттагы хәрәкәткә әзерлек барамы? Әллә ул аннан үзеннән үзе чыгып китәме? Төрлечә инде. Әгәр дә импровизация булса үзеннән үзе. Әгәр дә именно әлифтә анда импровизация берникадәр, ләкин барыбер син һәрбер хәрефне беләсең бит. И туган, тдан соң у бара, син тыны ясыйсың да. Аннан соң у турында, визуально исеңә төшерәсең. Вау хәрефе ничек. Юк, мин хәзер пауза турында әйтәм. Ансаны аңлашыла. Син сөйлисең, син инде өйрәнелгән бию кебек. Әйе. Әйе, аннан син чыгасың паузага. Онда син бит паузада безне алып китәсең үзең белән. Шулаймы? Ну, мин үземне бер нәрсә алып китәм, юк дигән, шуны тыңлыйм. Алып китмәгән шакларда була. Гадәттә мин аннан соң теге сорыйм кеше фикерен. Алар еш кына тәңгәл килә. Әгәр дә мин теге кай вакыт шундый фикер килә башка, нәрсә эшләп торам мин хәзер? Шундый ул теге тискәре фикер. Скептический фикер килә кай вакыт. Һәм шундый көннәрне тамашачының да теге мин аңламадым. Нәрсә турында бу дип әйтәләр. Әгәр кайбер көннәрне син шул пауза вакытында нәрсәдер килә, ниндидер ачыш мәсәлән, яки фикер рәвешендә, яки тоемлау рәвешендә, һәм шул көннәрне тамашачы былайрак әйтергә мөмкин. Мин нәрсә турында икән аңламадым, бик кызыклы булды дип. Әйе. Ну, сәнгатьтә бу мин беләм син шулай фикер йөртәсең. Мин дә шулай дип уйлыйм. Бөтен әйберне аңлап бетерү дөрес түгелдер, ул кирәкмидер. Теләсәң ди сәнгатьтә, кабул итүчегә. Анда иҗат итүче үзенчә уйлыйдыр. Кайдыр интуиция белән генә, акыл белән генә эшлиме, икесе бергәме. Менә кабул иткән кеше, мин дә шулай уйлыйм, ул бөтенесен аңлап бетерергә тиеш түгел. Һәм менә безгә нишләргә? Хәзер бит бездә тамашачы 20 кеше түгел, 30 кеше түгел. Анда 880 кеше булырга тиеш. В идеале. Сюжетсыз без уйнап карасак, әйтик, тамашачыны үндәмәсәк, алып бармасак, менә шул теге син әйткән юл белән булдырып буламы? Ничә уйлыйсың? Буладыр. Бераз соңрак. Моның өчен кем үстереп җитәргә тиеш? Безме? Театрмы? Бергәләптер дип уйлыйм. Бергәләптер. Чөнки менә
әлеге дә баяғы Пина Бауш. Кішкене генә Вуперталь деген шәһәрдә эшли башлаганда, ярты залга гына билет сатып алалар. Ул сатып алган кешеләрнең дә яртысы спектакль башлангач 15 минуттан соң чыгып китә торган була. Беренче 3, 4, 5 ел шулай була. Аның контракты 1 еллык була. Ни өчендер ул Вуперталь дигән кичкенә генә бернинди мәшһүрлеге булмаган шәһәр. Шул театрның директоры ни өчендер Пина Бауш белән ел сайын контрактны 1 елга озынайта. Һәм менә 5-6 сезон үткәннән соң алар ниндидер чит ил фестивальләрендә яңгырый башлагач, аларда да күрәсең шундый менталитет. Менә заллар тула башлый. Әйтик, син айрыша жараткан спектакль бармы бу театрда, менә бу сәхнәдә? Әлбәттә. Кара шикмән. Кара шикмән. Аңа 100 ел. Иә. Онда да бит гади сюжет, онда да шул хисләр җылата торган, шул анда ачу чыгара торган. Шул ук ни өчен? Ну, ул вакытта миңа 18, 19, 20 яшь булгандыр, я. Ну, белмим, хәзер карасам, нәрсә кичерер идем мин, әйтә алмыйм. Ну, мөгаен хәзер дә ашар иде, чөнки инде ул теге минем яшь чак белән бәйле теге, ну, ниндидер ностальгия хисләре белән үрелгән булыр иде. Сен анда биеп калдыңмы? Әйе, берничә тапкыр. Менә әйтик, безнең театрга син менә хәер нинди киңәш итә алсаң, нинди киңәш бирәң? Нәрсә эшләргә, нәрсә куярга мөмкин безгә? Җәмәгать, әйдәгез менә булай итеп карыйгыз. Менә мин сезгә отвечаю сезне сразу. Удачно булачак шундый. Юк, анда киңәш бирүдән курк. Ну, мин ул турда уйлаганым да юк. Мин бит ничек уйлыйм? Мин менә карыйм да, мәсәлән, Сүнгән йолдызларына. Мин башта булган продуктны кабул итә генә аласың. Мин шул продукт турында уйлыйм, аннан соң искә төшә бу академия театры, әйе, Фәрит абыйның, Илфир абыйның һәм театрның өстендә ниндидер башка йөк бар. Ярый да миңа анда без анда 3-4 кеше җыелдык та эшләдек. Уңышсыз булса да без теге күп югалтмыйбыз. Уңышлы булса да күп әйбер тапмыйбыз. Шулай уйлыйм да мин, ярый, һәрбер кеше үз сайлаган юлы, мин менә сайлыйм анда 100 кешелек зал һәм 5 кешелек театр, 5 актерлык театр. Ну, мин шул якка таба үзем сайлыйм. Шәхсән мин. Театрга нәрсә эшләргә? Менә нәрсәне син менә кабул итүче буларак әйтик, менә киләсе атна барып карасаң, менә шундый спектакльне күрсәң, әйбәт булыр иде. Бик кызык булыр иде. Ну, мин менә нәкъ бу сәхнәдә каядыр бүтән түгел. Нәкъ менә син белгән артистлар, син белгән сәхнә, менә бу утыргычларда утырып пластический спектакль күрер идем. Пластический. Драма артисты. Әйе, ну, менә теге танц театр кебегрәк, теге физикал театр кебек түгел, менә шул Пина Баушка тартканрак күбрәк. Менә кай вакыт күз алдына китерәм мин Равил абый Шарафиевның ниндидер шундый хәрәкәтләр. Ул бит менә олы тәҗрибәле артист хәрәкәтләнә башлаганда, ул вообще искиткеч әйбер. Әле без аны кулланган юк. Дөресен әйткәндә. Менә мин безнең менә хөрмәтле артистларыбызны олы яшьтәгеләрне күбрәк тә. Менә мин пластический спектакль турында уйлаганда, мин күбрәк нишләптер олы буынны күз алдына китерәм. Ну, яшьләр аңлашыла инде, әйме? Менә кызык булыр иде Равил абыйны күрергә, мәсәлән, анда Ринат абыйны, шундый. Аларның мөмкинлекләреннән чыгып инде, әлбәттә. Әйтик, спектакль 2 сәгать бара. 2 сәгать алардан... Ну, андый спектакль 2 сәгать бармастыр инде, мөгаен. 1 ярар. 1 сәгать. Аннан ул драма артистының эшеме? Әйе. Шикләр юк бит хәзер. Шикләр юк. Хәзер ул шикләр сөртелде. Хәзер... Ну, ул электә шулай булган бит инде, борынгы заманда. Теге специализациялар опера һәм балет театрына, драма театрына бүленү ул бит
шағыштырмаша күптен түгілген әйінді. Әміне бұрынғы заманда бит ол бір кіші болған. Ол акробат та, жүрші да, биюші да, артист та, хәтта драматург та, хәтта режиссер да ол болған. Һәм шуңа таба бара дөнья, мәсәлән, менә инде кайбер уку йортларында шул системага күчә, факультетларга бөлінү юк. Ут куючы буласыңмы, син артист буласыңмы, биючеме, драматург, бүтүнесе бергә укыйлар. Ол шырақта олайса бүтінісі бір-бірсіне ұқсас болып қалмасмы, нендір сұрмасы ғана болып? Жоқ, деп ойлаймын. Чүнки индивидуальность деген бар бит әйбер. Кішіне жігіт оған. Сәнғатта бүтін әйбердә булган инде. Сәнғатта әле син генә булмадың. Сен классик балет театрын сүймейсің деп айту дұрыс түгілдір енді ол. Сен аны қабыл етесің? Сүймеймін деп айту. Чүнки ол бар, оның өз моторлығы бар, дұрды бейт. Әлі yok mu? Бар, әлбәттә бар. Әлбәттә бар. Ул әле менә теге хәзер алдағы сорауга дагы өстәп бер әйбер генә әйтәм. Бәлки визуальный спектакльләр күбрәк күрәсе килер иде. Теге алар әлбәттә пластикага бәйле, но анда авыр биюләр булмауы мөмкин. Мәсәлән, Роберт Уилсонныкы кебек. Анда артистлар теге олы яшьтәге артистларда бик шундый пластичный күренәләр, теге поза белән генә кулланып, жест кына кулланып, минимально шундый, ләкин бик матур визуальный спектакльләр. Ә балет, әлбәттә, ул күркәм була ала. Ләкин миңа калса, ул бит форма. Ул формага күп биюче үсеп җитә алмый дип уйлыйм мин. Чөнки ул бик югары форма, минемчә. Идеаль. Теге мин эштән булгач, бәлки, моны күбрәк беләмдер. Теге аларның тормышын мин беләм. Мин үзем шул, мин үземнең тормышымны беләм. Гримеркада нәрсә турында сөйләшкәннәрен, сәхнә артында үзләрен ничек тотканнарын, тормышта укымауларын, нәрсә турында уйлаганнарын шамалыйм. Шуңа күрә мин шулайрак теге фикер йөртәм инде. Күрәсең, кайчандыр ул форманы тутырырдай артистлар булгандыр, балет сәнгате барлыкка килгәндер. Хәзер дә барлыкка килә, юк-юкта. Күпчелек инде ул теге формага гына курылган сәнгать. Олар калсынмы? Классик театрлар. Калсын. Рөхсәт. Тамашачының сайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Сен Кореев театрында хореограф болып эшләп карадың. Күпмедер вакыт, дейме? 3 сезон. 3 сезон? Кара кешенеке тиз үтә. Әз генә булган кебек. Ник киттең? Иркенлек эзләп. Сайлау иркенлеге. Репертуар театрда эшләгәндә син барыбер инде теге килешүгә кул куйгансың, син унда эшләргә тиеш. Тәнкыйтьтән файда юк, ул киресенчә җимерә генә. Шуңа күрә тәнкыйтьләмәс өчен эшләмәскә кирәк, диде миңа Байбулат. Мин аның сүзен тыңлап. Тәнкыйтьне ишетмәс өчен? Юк, үзең тәнкыйтьли башлыйсың. Кемне, нәрсәне? Репертуарный театр системасыннан башлап, драматург. Син аларның икесендә кабул итеп яши алмыйсың. Әйтик, бу эшкә эш итеп караган кебек. Әйтик, бу кирәк. Монда мин кайдыр бүтән эштән чыккач, минем үз вакытым, үз пространством, үз җаем, үз сәнгатем бара. Аның икесендә бергә параллель рәвештә яшәп булмый. Була, әгәр дә аларның амплитудасы артык зур булмаса. Теге син буш вакытта бер яссылыкта эшлисең, эштә бөтенләй икенче яссылыкта булса, ул авыр була анасың. Рухи яктан. Әгәр дә ул менә теге плюс-минус бер тирәдә булса, айса була, Син аңлыйсың, менә монда
бір-екі минус, ләкин мен мұндан әйтек гонорар алам да, мен ол гонорарны нендеде өзімнің оқуыма, мәселен, кірті алам, бірәр мастер-классқа барып қайта алам да, андан соң уже өзімнің өлкәдә кулланам. Шулай иттереп, әгәр дә шундый аралаш барса, янәшәдә, ул бик әйбәт. Әгәр дә ике планета икән, берсе син көчеңне суыра ул теге черный дыра кебек. Һәм ул кайтмый ул энергия. Ая. Үзеңнең андан соң калмыйсың хәл. Үзеңнең проектларга. Сен өзіңні сәнғат түшінгені әліге тұтасың. Күшіңні. Шулайдыр инде. Эш сәнғат сенің үшін бір. Әліге шулай, тырышам. Яра, Алла қуат берсін. Амин. Батулла, ансыз никак болмайынды. Қар сенің әтейін отақлы Рабитаби Батулла, ол енді бек шаян тілі кіші. Өзін мен Батулланың әтесі деген сөзі бар екен. Яғни, ол сені енді үстінірек қоя. Әтейлер бізге енді белгілі зор йоғынты ясый. Әтейің білен, мына қазіргі күнде мөнәсәбәтләр шуларны сөйлеп кете аласың. Ол йоғынтысы аның болған деп іштем, ол сеңа тәқдим еткен енді. Бұл ел білен кетірге, бейу ел білен. Бір-екі ел болған, сен сайлағансың бейу елін. Қазір ол нешек қари. Ижатыңа ішіңе дегенде. Оңай қари, ол дәрдіменттен соң оңай фикір әйткені, мәселен, әлифтен соң енді аңсаңлашыла үтікеніне қарағаннан соң. Міне қара, Рабит абайның, міне сен әйтелерін, сен нендір ипатаж деген әйбір Нұрбәкте күшлі деп. Мен қарадым сенің ішлеріңді. Мен ана ипатаж үшін деп ойламын. Оны шулай қабыл етелер, ләкин бұл меңа қалса сен ихлас өзіңде. Әміне Рабит абайда да міне бар ол шол не? Ипатаж ясар үшін деген әйбір. Ол сіздің фамилный ма? Күрәсің, шулайдыр, біздің нәсілді шундай. Әті аны зәй қылығы дейінді. Зәй қылығы? Бар тегі холерик, сангвиник, бар зәйінский теп. Аның қатта нендедір тегі сифатларын бөліп шығарған. Мәселен, зәй қылқына қас әйбір, ол ішіні ішләген шу, мен ішіні ішләдім деп, кішілерге сөйлеп, мақтанып ері. Һәм алын теге махсус шулай эшли зәй хылыклы кешеләр, инде аннан соң эшләмәскә мөмкинлек калдырмасын үзеңә. Димәк инде әйткәч, аны эшләп бетергә. Мен шундый перформанс эшләп ятам әле монда килгәндә генә фикер килгәндә, ул фикер килүе мөмкин. Мин инде сөйләп йөрмәм. Шундый мәсәлән сифат зәй хылкының. Теге ничектер мактану, кумпаклык та хастыр инде теге. Бабайда да булган ул пленнан кайткач, аларны теге кыса башлыйлар да инде ул Пермгә китә гаиләсен төяп. Пермдә балта авылда укытучы булган, укытучылыктан алалар, Пермдә балта астасы булып китә. Хайран анда акчада туплый, соң москвич алып авылга кайтып, кибеттә мужикларны сыйлый торган булган. Менә шулай теге. Как бы вот шундайрак хылык. Ипатаж бардыр инде, әтинең бит инде заманда сакал үстерүдә совет заманда күп бәйләнгәннәр институтта укытканда, шашын кырып йөрүләренә дә бәйләнгәннәр. Бүреккә бәйләнгәннәр. Кырым татарларын яклагач, син кырым татары мәллә дип, керәшеннәрне яклагач, син керәшен мәллә дип. Шундый бар инде, шуңа күрә миңа калса әти бик нормально кабул итәдер дип уйлыйм. Ул да шуны шамалыйдыр дип уйлыйм мин. Безнең хылык бер икән. Менә әтиңне әйттең. Теленә яклап чыкты. Менә бит килде шундый заман. 90-нчы елларда кем уйлаган? Инде теге милләт үзен милләт дип
аңлағаннан соң келер бір вакыт безгә дә менә шушы сорау баш өсте бездә келіп басачак дип. Син бер зур эш эшләдең. Ул кичкенә генә булса да, минем өчен бик зур иде. Сен шул алтын битлек премиясын алганда татарча рәхмәтләр әйттең халкыбызга, фәлән. Килде бер вакыт татар телен укытмаска, татар телен фәлән. Син түгел, мин дә бернишәмәдем. Нишләргә мөмкин иде? Һәм киләчәктә хәзер нишләргә? Сөйләсен. Авыр сорау беләм. Ничектер, белмим инде. Идеаль вариантта, ничектер бик хәйлә, бик зур хәйлә белән, бик зур зирәклек белән, частный булса да, татар мәктәпләре ашып, частный булса да, ниндидер укыту системасын булдырырга дип уйлыйм мин. Интернетта гына укый торган булса да, һәр дөнья шуңа бара бит инде. Әле бу карантин күрсәтте, интернетта да университет ясап була икән, өйдән чыкмыйча. Университет кирәк дип уйлыйм мин. Мәгърифәт беренче урында. Гаиләдән кала. Гаилә белән генә булмый икән. Без аны хәзер аңладык бит инде. Булмый? Гаилә белән генә булмый. Синең балаларың татарча. Кичкенә сәһел бик сөйләшмәсә дә зурысы бит. Без барыбер теге аш бүлмәсе теле бит инде ул. Ни дисәң дә. Өйдә диссертация яклап булмый бит инде теге. Анда диссертациялар якланмаса, ниндидер яңа фикерләр татар телендә тумаса, ул үлә инде. Башта аш бүлмәсенә керә, аннан соң шул аш бүлмәсендә кала инде ул. Менә ул элек бит безнең түрәләрнең дә әле хәзер дә кай вакыт яңгырый. Гаиләгә таяныш дип инде. Бердән-бер һәм гаиләдә булса барсы да була. Мин килешмим аның белән хәзер. Мин элек үзем дә шулай уйлыйдым. Шуннап менә безне әтиләр тәрбияләп үстерде бит. Гаиләдә мин теге бию мәктәбе, ул рус мәктәбе бит инде. Татар телендә алфавит өйрәнеп кеттек без 8 ел буе. Шуңа күрә мин шуннап та аңа ышанадыр идем. Гаиләдә татарча булса, шул җитә дип уйлыйдыр. Хәзер менә үзем инде үземнең балалар булгач, мин аңлыйм, бу гына җитми дип. Чөнки мин балаларга фәлсәфәне бирә алмыйм, әдәбият тарихын бирә алмыйм, шигъриятне аңлата алмыйм. Барыбер ул зур дәрәҗәне алар кайдандыр алырга тиеш. Фән дәрәҗәсендә. Фән дәрәҗәсен. Шуңа күрә ул алай гына булмый икән. Менә Алла bilsa, Тимер Шәриповның яңа мәктәпләре ачыла. Онда инде башка телләр белән бергә татар теленә дә зур йонты булачак. Балаларың шунда бирегә ниятең юкмы әле? Тумаган тайның... Ансы да бар. Ансы да бар. Ләкин. Карарбыз инде. Карарбыз. Нинди мөмкинлекләр булыр алар үскәндә. Татар барыбер хәйләкәрлек булып чыгачакмы, ничек уйлыйсың? Менә бу бөтен яңа указлар, яңа поправкалардан телен саклау буенча дип әйтүем. Белмим, татар хәйләкәррәк булыр микән, юк микән. Моңа хәтле җиһан ничектер безнең яклы булган кебек тоела. Менә, мәсәлән, Өтүкән спектаклендә дә анда шул ситуация турында без сөйләшәбез, уйлыйбыз. Менә беренче калганлык барлыкка килгәч, аны икегә шартлатып яра бит инде Кытай. Эшке низаклар тудырып, һәм ике абый бер-берсе белән талашып, һәм Кытай ягында кала бер яртысы. Менә шул мизгелдә алар да уйлагандыр, менә теге бердәмлек җитмәде безгә дип, шулаймы? Шуңа күрә безне аердылар, дәүләтебезне икегә бүлделәр дә, һәм яртысы Кытай астында калды. Бер караганда җиңелү, оят,
Ләкин тарих күзлегеннән карасаң, 50 елдан соң шул Кытай астында калган, Кытайда туып үскән бала, ул яңа мәдәният сиңдереп кайта. Монда әле һаман теге күчмә халыклар, теге ау белән, сугыш белән генә яши торган. Ул инде югары мәдәниятне сиңдереп кайта. Китапны, язма хәрефләрне, архитектураны, медицинаны һәм башка фәннәрне сиңдереп, кире кайтып, яңадан калганлыкны яулап алып, тагы алга китә безнең тарих. Ягъни бер мизгелдән ниндидер җиңелү һәм үлем, хәтта үлем булып тоелган. Син аларны без дип беләсең. Бәлки, шул төркиләрнеме? Мин шулай дип беләм. Мин аны аңлыйм, бик шартлы әйбер икән. Без бит ничек уйлыйбыз, шулай була. Әгәр дә без шулай уйласак һәм шуңа ышансак, шуңа күрә кем белә, бәлки, менә нинди вариантлар, бәлки 100 елдан соң татар халкы, бәлки ул татар телле булмас, бәлки ул инглиз телле халык булыр. Ләкин татар булып калыр. Ләкин татар булып калыр. Кем белә? Бәлки без бүген җылаган проблемалар, алар бөтенләй башкача килеп чыгарга мөмкин. 100 дә түгел, хәзер бик тиз бара бит. Дөнья. Син инде шундый безнең атаклы Батулла бабайның Коръән тоткан кешенең улы, хатының керәшен. Менә синең язмышың шулай булган. Әгәр дә килер бер вакыт, балаларың тик православ ширкәве керә башласалар, син менә бу дини юлларга мөнәсәбәтең һәм ничек күз алдыйсың киләчәкне менә бу хакта? Беренчедән, мин каршы булмас идем, әгәр дә алар үзе сайлап, үзе аңлап шул юлга керсәләр. Чөнки ислам белән христианство алар бер туган инде. Бөтен диннәр инде бер туган. Шулай. Иудаизмдан чыккан аврамический диннәр. Бөтенесе бер тамырдан, бер яктан. Бу бер фикер. Икенче яктан мин уйлыйм, менә бу официаль диннәрнең куәте бетеп бара дип уйлыйм. Һәм әгәр дә ниндидер прогрессив карашлы, яңача карашлы, фәнни карашлы һәм шул ук вакытта иманы да булган балалар тәрбияли алсак, алар миңа калса ниндидер конкрет бер динне сайламаслар дип уйлыйм. Чөнки дөнья шуңа таба бара кебек, теге таркалуга түгел, ничектер бердәмлеккә таба бара кебек, прогрессив яшьләрнең күңелендә бөтенесе бергә кушылган инде хәзер. Христианство, ислам, суфийчылык, индуизм, буддизм, хәтта шаманизм. Менә мин күзәтәм, чит ил яшьләре һәм безнең Рәсәйдә яши торган алдынгы карашлы яшьләрнең күңелендә каршылык юк шул диннәр арасында. Менә ничектер теге, ничек әйтергә аны, официаль диннәр дип мине. Алар бит, аларның куәте кими бара дип уйлыйм. Бигрәк тә православиеның. Нишләп безнең православ ширкәүләр дөрес булса да ел сайын әллә ничә мең яңа ширкәүләр салына? Ансы бит аның теге акча эше, ансаның политика эше, ул кемгәдер зур акчалар китерә, кемгәдер көтүне контролировать итәргә ярдәм итә. Мин сөйлим, все-таки көтү турында түгел, үз башы булган кешеләр турында. Айрым-айрым кешеләр турында. Иркен фикер йөртә алырдай кешеләр турында. Башка диннәрне дә белгән кешеләр турында. Миңа калса, ул ширкәүләргә йөргән кешеләр алар әллә ни исламны өйрәнгән дип уйлыйм. Шулай ук мәчеткә йөри торган кешеләр әллә ни
христиан динин үйренген деп ойламаймын. Көпшілік. Шуңа күрә проблемалар. Менә христиан белән мөселман гомер буе сугышалар, ике брат. Никак сугышып бетерә алмыйлар. Мифологиясы бер дисәң була. Сез өйдә бәйрәмнәрен, әйтик, дини бәйрәмнәр бармы ул сездә? Бар, әлбәттә, барсы да бар. Бөтенесендә билгеләп үтәбез дим. Пасхада да бәйрәм итәбез, Корбан бәйрәмне дә, Ураза бәйрәмне дә, Рождествоны. Синең Алена бик бүтін уңғанлығы, матурлығына үстәп, әлі ол бик ақыллы кіші де. Ақыллығына да түгел, ол бик көп оқыған кіші. Мен білем, енді ол аңғы китап қолымнан түшмей, қатты кішкене балаларын міне қари. Бір қолында бала, екіншісінде китап аның. Оның йоғынтысы зор ма сенде, сенің ижатыңда? Мен ойлауымша, мен аны білмеймін, ләкин міне Хәтта күзәткәнем дә юк, ләкин уйлавымча ул серый кардинал булмаса да, ул ничектер менә сине гел менә җиртә торган кебек. Нурбай хәр менә булай итәбез, хәр менә булай ит, менә монда игътибар ит. Дөресме, түгелме минем уй фикерләрем? Дөрес, Абсолютно дөрес. Абсолютно дөрес. Но ул дөресен генә әйткәндә, теге әтиянинең моделеннән килә бит инде. Мәсәлән, Олы Батулла, минем әтинең гаиләсендә, безнең гаиләдә дә шулай. Шулаймы? Әни бик нык йогынты ясый әтигә. Шулаймы? Әлбәттә, аны мотивировать итеп тора. Мәсәлән, әни әтигә кияүгә чыккан вакытта әтинең өендә урындыклар да булмый хәтта. 4 энциклопедияны бергә куеп, утырып чәй эчә торган булганнар. Матди яктан җирдә нык тора торган әни. Дөнья эшләрен бик яхшы алып бара торган, шундый зирәк кеше әни. Менә әтиеңнең күбүк булмаса да, шактый гына пьесалары бар. Аларны үзе язгандыр бит. Инде. Әни түгел. Аның сәхнәдә әллә ни тормыш күрмәгән алар. Мин беләм, синең хыялыңда иде әтиеңнең пьесаны куырга, аны дөньяга китерергә, сәхнәгә китерергә, дөньяга китерүдә түгел, сәхнәдә. Син бу эшең ничек? Барамы дигәндәй, кайсы адымнар бармы, ничек? Менә ни өчендер ул эш әллә ни бармый әлегә. Онда бит текст бар, син пластик театрга. Текст? Онда бит текст бар. Булсын. Юк, анда менә әтинең ошаган аның берничә шундый эксперименталь пьесасы бар. Бер актлы гына. Ул әле высший литературный курсында укыган вакытларда язган булган аны. Һәм миңа калса алар кызыклы, теге форма буенча. Анда теге төп рольне сюжет уйнамый, анда нидер теге кабатлана торган текстлар, андан соң текстлар персонаж алышына, персонажлар текстлар белән алышыналар, шундый теге кызык хотлар бар анда. Әти үзе дә бик аңлап бетерми, ни өчен миңа нәкъ шул пьесалары ошаган. Нәкъ шул пьесалары ошаган. Ләкин ни өчендер эш бармый, мин теге үзем төшенеп бетә алмыйм. Теге мин аларны теге финанс якка бәйлим инде. Әллә ул сәбәбе, әллә ул сылтавы, менә шунысын әле мин үзем аңлап бетергән юк. Сезнең зәй җегетләре буларак, син әгәр дә әйткәнсең икән, бер эшлим дип. Но аның бөтен нәрсә әзер бит. Әзер. Аның концепциясы әзер, команда бар, анда видео белән байбулат эшләргә тиеш, сәхнә бизәлеше дип әйтик инде, ул телевизорларга корылган. Шундый антиутопия. Режиссеры кем булачак? Үзең? Режиссеры, Туфан? Юк, үзем. Үзең. Алла куәт бирсен. Энекәш синең инде атаклы элек балачакта шигырь укучы иде. Хәзер инде кинорежиссер шулаймы? Ул инде укып бетергәнме? Аның Чума дигән
Serialın qaradыңмы? Yok. Qaramadım. Qaramayacaqsın. Bilmem belki qararmın, no qaramadım şol. Ну, ул теге минем формат түгел дип уйладым да мин, теге, ну, энем генә төшерә. Үпкәләмим. Юк. Юк. Белмим, ну, юк дип әйтә. Юк, ул үзе дә аңлый, ул теге, ул продюсерский сериал бит. Анда режиссерның Коммерческий. Иә. Режиссерның роле бик теге театрда кебек түгел. Продюсерский Тынысын жеп қына қойған. проектларда, иә. Нишләп бездә, менә безнең халкыбызда шуның хәтле агрессив менә кабул итү. Нишләп менә шуны хиппи да бит заманда туган шушы агым, хиппи булган кешеләр үлгәнчә бөтенесе хиппи булмаган бит. Ул үз вакытын менә шулай үзендәге әйтергә теләгән, яшьлегә әйтергән теләгән сүзләрне әйтеп калдырган, ниндидер аннан күп кенә плюслар да чыккан бит. Ниндидер зур эшләр дә барлыкка килеп чыккан. Нишләп менә бездә ул кабул итү юк микән? Шундук татарны битерәсез, милләтне битерәсез, бу безгә якын түгел, бу безгә кирәк түгел. Ә бит сез барыбер татар теленә, син татарча сөйләшәсең, син тематика татар турында. Менә нишләп бездә аны кабул итү? Әгәр дә кеше татар аңламый икән, ул аны кабул итәргә теләми, ул аны шиткә итәрә. Бу нәрсә безнең менталитет шулай. Нәрсәдән килә ул? Ничек уйлыйсың? Һәм син бит аның белән еш кына син аны күрәсең, үзеңә табсы, битеңә дә бәреп әйтәләрдер. Юк шул. Юкмы? Әйтмиләр. Шәйнәбезәр юнәлде, нимә әйтсәләр. Ишеткән бардыр. Ну, миңа калса бу мәктәптән килә, мәктәптә бик түбән гуманитар белем бирәләр димәк. Безнең менә гади мәктәпләр. Иә. Әгәр дә мәктәптә гуманитар белем көчле бирелә икән, кеше инде ул проблемаларны әдәбият дәресендә, тарих дәресендә ул проблемаларны, ул сорауларына җавап табарга тиеш иде бит инде. Тиеш булган. Инде һич югында югары уку йортында. Мин мәсәлән мәктәптә бу сорауларга җавап таба алмадым. Югары уку йортында гына мин бу сорауларга җавап таптым. Чөнки әле югары уку йортында алыштырып йөрдем бит мин. Бәлки алыштырмаган булсам, миндә кайбер сораулар тумаган да булыр бәлки. Менә яхшы укытучылар галәктем мин. Һәм мин үземне талантлы дип санамыйм. Мин просто нормальный яхшы белем алдым, Аллага шөкер. Повезло. Петербургта. Анда да бит төрле мастерскойлар бар. Мин шуңа күрә шулай фикер йөртәм. Безнең халык начар түгел ул. Талантсыз да түгел. Ләкин белем җитмәде аңа. Җитмәгән әлегә. Һәм бу татарның гына проблемасы түгел, бу безнең Рәсәйнең проблемасы. Һәм мин менә шул хиппилар фикер йөртүенә ияреп, хәтта ышанып та куям аларның теориясына, ни өчен дәүләтләргә бик үк көчле гуманитар белем бирә торган мәктәпләр, югары уку йортлары кирәкми. Чөнки әгәр дә бөтен кешегә яхшы гуманитар белем бирә башласалар, алар белән идарә итү авыр булачак. Алар инде көтү булмаячак, алар фикер йөртә торган иркен кешеләр булачак. Әгәр дә моны хәл итмиләр икән, димәк, ул кемгәдер файдага менә шулай үз аралай, син милләтне битерәсең, юк син битерәсең, юк син битерәсең, алар шулай үз аралай ике брат тәнкыйтьләп бер-берсен энергияларын ашыйлар. Һәм инде чынбарлыкны күрмиләр. Проблеманың төп сәбәбен күрми башлыйлар. Тегесе дә, монсы да, бөтен көче бетә. Сиңа, димәк, бу проблема түгел, ул синең борчымый. Борчый, әлбәттә, борчый. Юк, менә шәхсән сиңа бәйләнүләр. Ну,
тыныш вакытта бик борчым мен тынышсыз вакытка энергия булмаган вакытка келгенде кай вакыт борчый да башлый. Кай вакыт сен ышана башлыйсың шуңа. Кара әле бәтәш бәлки мен чынлап та татар мәдәниятен бетермим микән дип уйлый башлыйсың. Аннан тарих китапларында язарлар Нурбек Батулла безнең милләтне бетергән.